Xayrli ertä, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Онытылмаслык очрашу Созвездие йылдызлык фестивале лауреатлары Кырымдагы Артек халыкара балалар үзәгендә концерт бирде. Тимирче авылда кирәкле һөнәр буа районыннан тимирне буйсындыручы Нәҗип Галәветдиновның күркәм эшләре. Туган якны бергәләп моторлык Мамадышта ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы узды. Тарихи базар кабат эшли башлады. Борынгы Болгар шәһәрендәге иң зур сәүдә мәйданчыгы яңартылды. Иртәгә җомга көнне биредә Ага базар этно-мәдәни фестивале уза. Күп гасырлар элек нәкъ менә бирегә бөтен дөньядан һөнәрчеләр, осталар һәм сәүдәгәрләр җыелган. Хәзер бу традицияне яңадан торгызалар. Халык осталары киштәләрендә кулдан эшләнгән товарлар тәкъдим ителә, һөнәрчелек буенча осталык дәресләре оештырыла. Кич белән барлык кунакларны концерт, татар халык уеннары көтә. Борынгы калада 10 мең кешене кабул итәргә ниятлиләр. Теплоходларда барырга мөмкин, 2 теплоходның Мәскәүдән үк килүе көтелә. Созвездие йылдызлык фестивале лауреатлары Кырымдагы Артек халыкара балалар үзәгендә зур концерт бирде. Тамашаны Көньяк Осетия, Луганский, Донецкий халык республикаларыннан, шулай ук Украинаның Херсон, Запорожье өлкәләреннән килгән 1000нән артык бала карады. Концерт Кырымда узачак фестивальның җәйге иҗади сменасы кысаларында оештырылды. Ул Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән үткәрелә. Созвездие йылдызлык лауреаты яшьтәшләре өчен иң яхшы номерларын, шул исәптән Татарстан халыкларының төрле телләрдә җырлар, популяр вокаль композициялар, милли хореографик номерлар башкарды. Созвездие йылдызлык миңа биктән күп хисләр бирә. Шундый күпмендә дуслар табыламында вәшә рәхәт бик тә каты. Бүген менә Артекка килгәч, һәрбер кеше үзен, коллективын күрсәтте. Созвездие йылдызлык минем өчен дөрестән дә бик зур фестиваль, бик күп мөмкинлекләр бирә. Һәм инде һәрбер кешене төрле яктан ача дип уйлыйм. Татарстанның 24 муниципаль районыннан фестивальның 200дән артык лауреаты үз иҗатларын тәкъдим итте. Концертта катнашучыларны, оештыручыларны, шулай ук барлык балаларны Созвездие йылдызлык арт-резиденциясе җитәкчесе Дмитрий Платонов сәламләде. Артек выступает фестиваль, открытый детский фестиваль детского эстрадного творчества Республики Татарстан, движение красоты и таланта «Созвездие», а по-татарски это будет называться «Йолдызлык». Аның әйтүенчә, 20 елдан артык тарихында Созвездие йылдызлык фестивале үзен балалар һәм яшьләр өчен уникаль иҗади мәйданчык буларак күрсәтте. Биредә яңа талантлар туа, традициялар саклана, илебез халыкларының күп кырлы мәдәни рухи мирасына хөрмәт, сакчыл караш тәрбияләнә. Значение таких концертов переоценить невозможно. Мондай концертларның әһәмияте бәяләп бетергесез. Бу искиткеч. Балалар бер-берсен күрәләр, уңай хис-тойгылар кичерәләр. Уңай энергия барлык балаларны бергә берләштерә. Балалар игелеккә омтыла. Бу чараларның төп нәтиҗәсе шул дип саныйм мин. Концерт фестивальны оештыручыларга һәм педагогларга Артек иҗаттагы казанышлары өчен алтын медальләр тапшыру белән тәмамланды. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары өчен махсус Кырымнан. Чаллыдагы Шишкин бульварын гадәти булмаган сыннар бизи. Алар ленд-арт жанрында оештырылган. Сәнгатьнең бу төре табигать белән тыгыз бәйләнешне чагылдыра. Чаллыда аның белән дизайнер Дарья Янукович шөгыльләнә. Внутри каркаса же нету, это... Агач ботаклары әле кайчан гына ташландык хәлдә яткан. Дизайнер Дарья Янукович эксперимент сыйфатында алардан ленд-арт жанрында гадәти булмаган чыршы үстергән. Бина эчендә тагын бер хезмәт – зур алабуга балыгысыны. Ул кагаздан ясалган. Дарья Янукович үзенең беренче эшләрен нәкъ менә шушы материалдан әзерләгән, аннары агачтан сыннар ясый башлый. 2021 елда ул Мөслимдә узган ленд-арт халыкара фестивальдә дә катнашкан, үзенең хезмәтләрен тәкъдим иткән.
Мне вообще эта тема очень нравится, потому что создание... Гомумән миңа бу тема бик ошый, чөнки табигый материаллардан арт-объектлар ясау кызыклы шөгыль. Татарстанда төрле агачлар бар, сыннар ясау өчен мөмкинлекләр зур. Бу объектларны бөтен республикадагы паркларга актив рәвештә кертергә мөмкин. Land Art юнәлеше арт-объектлар төзү өчен материалларның табигатьтән алынуын күздә тота. Төрле агач ботакларын, бүрәнәләрне кулланырга мөмкин. Ә менә сыгылмалы формалар ясау өчен яшь тал агачы кирәк. Ул яхшы ярыла. Дизайнер уйлана сәгатьләр буе ботаклар кисә, чокый ботакларны тоташтыра. Это, по сути, росток. Он выходит из земли, вот там раздваивается, двумя своими концами уже по-разному упирается в землю. Арка формасындагы гадәти булмаган сынны җирле студентлар ясаган. Алар белән тагын 2 команда эшләгән. Тал ботакларыннан чәчәкләр ясаганнар, эскәмия кырганнар. Табигый материаллардан ясалган конструкциялар мәйдан янында урнаштырылган. Если бы этого металлокаркаса не было... Әгәр бу металл каркас булмаса, мин бу форманы эшли алмас идем. Эшләсәм дә ул кышын карны күтәреп тора алмас, җимерелер иде. Ә каркас аның нигезен ныгытып тора. Ул тирә-якны матурлап тора. Шаулы өчен Land Art жанрындагы сыннар яңалык. Я за такую красоту. Очень нравится, потому что это, украшает и глаз радует. Приятно ходить по городу. Здорово, побольше бы таких делали. Шаулыда әлеге жанр үсеш алырмы, бу күп факторларга бәйле. Шәһәрдә яшәүчеләрнең яңа жанрда ясалган сыннарга сакчыл карашта булулары бик мөһим. Айзилә Батырханова, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәре. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Инвалидларны тернәкләнү алымнарына өйрәтәләр. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә тернәкләнү процессы файдага булсын өчен тренажерларны ничек дөрес итеп кулланырга. Җиһазлар уникаль, шуңа күрә аларны дөрес кулланырга кирәк. Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсендә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен тренажерларны куллану буенча осталык дәресләре үткәрелде. То есть здесь можно работать как стоя, сидя. Уңайлы куллану һәм нәтиҗәле тернәкләнү буларның барысы да авторлык тренажерларның мөмкинлекләре турында. Марат Ильясов авариядан соң беренче төркем инвалид булып кала. Ә менә тормышны ярату, аякка басу теләге, башкаларга ярдәм итәргә омтылу аны тренажерлар һәм тернәкләнү алымнары булган үзәк булдыруга этәрә. 15 лет назад, как я говорил, попал в аварию. За все эти годы я... 15 ел элек мин хәвефле авариягә эләктем. Имгәнсәм дә үземдә яшәргә көч таптым. Шушы еллар дәвамында тернәкләндерү курсларын даими уздым. Һәр җирдә кыенлыкларны җиңеп яшәргә өйрәндем. 12 модель тренажер мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә хәрәкәт активлыгын арттыруга, мускуллар эшчәнлеген активлаштыруга булыша. Уникаль тренажерларда аяк-кулларга, гәүдәгә төрле күнегүләр ясап тернәкләнергә була. Увеличение мышечной силы в проксимальных отделах. Әлеге тренажерлар мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә төрле файдалы күнегүләр ясау мөмкинлеген бирә, мускулларны активлаштыра, организмны ныгыта. Икенче төрле әйткәндә, ул чаңгыда йөрү тренажеры эффектын бирә. В основном акцент, конечно, делается на те группы мышц, которые... Нигездә травмадан соң тернәкләргә кирәк булган кешеләргә бик кирәкле бу тренажер. Күнегүләрне төрле дәрәҗәдә ясап була. Гомуми физик юнәлештә бар. Тренажерлар төрлечә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә, төрле травма алучыларга да, тулысынча параличланган кешеләргә дә билгеләнгән. Мин булдырам үзәгендә махсус тренажерларда бушлай тернәкләнү курсын узу өчен үзәк сайты яки социаль җитәкләр аша документларны җыярга кирәк. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Ул 30 елдан артык гомерен тимерче һөнәренә багышлаган. Кулыннан йөзләгән деталь, төрле җайланмалар узган. Бүгенге көндә дә алачыгында армый талмый хезмәт куюын дәвам итә. Сүзебез бу районының коммуна җәмгыяте тимерчесе Нәҗип Галиутдинов турында. Алтын куллы оста белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Нәҗип абый 30 елдан артык көнесен кайнар ноктада. Хезмәт юлын башлаган алачыгында бүгенгәчә эшенең авырлыгын сизми, яратып башкара ул. Алны-ялны белми, урып җыючырында төннәрендә комбайннар эштән туктаганчы өенә кайтып китми. Тимерчелек канына сиңгән эшче вакыт белән исәпләшми хезмәт куя. Эшкә мин сәгать 7-нче артыларда киләм, 7:15 минутларда. Почти менә хәзер 7-нче артыга хәтле эшлим мин, 7-гә хәтле эшлим. Әгәр дә ни булса,
Менә берәр нәрсә техника җимерелеп кайтса, анда 7-8 эшне эшләп бетермичен кайткан юк. Үдәге эш ынтылып тора. Бу һөнәргә аны бала чагында ук авыл тимерчесе Рәшит Гайнуллин өйрәтә. Шул гомердән Нәҗип абый куллары чүкигән кызган тимернең исәбе юктыр. Элек халык сырап ясаткан эш кораллары да бихисап була. Кайсына тәкмән, кайсына ни, бөтен авыл кешесе шушында иде. Хәзер замана үзгәрде. Һәр кибеттән күпчелек алалар, эскавасында ни инде. Барабар әзмәл булса да киләләр. Халык килә инде, нишлисең, халыкны барып җибәргән юк менә. Кырда эшләүче трактор комбайннарның тагылма җиһазларының детальләре тимерче алачыгы аша үтми калмый. Күп кенә хуҗалыкларда бу һөнәр ияләре инде юк та. Бу күренешкә аптырый коммуна җәмгыятендә хезмәт куючы тимерче. Сельхоз машиналар барса да шушы безнең тимерче аша уза инде. Менә хәзер дә шулай, кыш көнендә шулай тимерчесез авыл яши алмый. Тик менә яшьләрнең генә бу һөнәрне сайлыйсылары килми. Төтен, учак кызуына түзә алмый алар. Әлегә кадәр эш тәртибе белән кызыксынучылар булмаса да, лаеклы ялга киткәндә алмашка килүчене тимерче хезмәтенең барлык нечкәлекләренә төшендереп калдырырга риза ди Нәҗип абый үзе. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Хәзерге заманның катлаулы демографик проблемаларын ничек хәл итергә? Вәзгыять белән якыннан танышу, фикер алышу, тәкъдимнәр кертү өчен Чаллыга Россия Федерациясе Дәүләт Думасының гаилә, хатын-кызлар һәм балалар мәсьәләләре комитеты әгъзасы Татьяна Ларионова килде. Ул игезәкләргә исем кушу вакыйгасында катнашты. Балалар туу темасын чагылдырган фотокүргәзмәне карады. Илдә демографик хәлне яхшырту буенча үз фикерләре белән уртаклашты. Планировали одного, но Бог сколько дал, так и столько и воспитаем. Снежана һәм Михаил Сергеевлар үзләренең икеләтә бәхетләренә ышана алмый. Күптән түгел аларның игезәк кызлары туган. Кызлар тышкы яктан гына түгел, холыклары белән дә төрле диялар. Берсе тыныч, икенчесе көйсез. А так по именам, одну муж назвал, другую я. Хотела я двоим не выбрать, но не получилось. Муж уже назвал. Так что вот как-то так вышло. Велена и Ева. Исем кушу тантанасына 2 гаилә чакырылган. Аларда игезәк балалар туган. Нәниләрнең беренче документларын Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова тапшырды. Аның әйтүенчә, мондый чаралар яшь гаилә өчен бик мөһим. Такие церемонии, они сближают и родителей, правда, и близких людей, и придают значимость. Мондый тантаналар ата-аналарны, гаиләне бер-берсе белән якынайта. Бу табын янында чәй эчеп сөйләшеп утыру гына түгел, документларны тантаналы шартларда тапшыру, хисләрне уртаклашу, гомергә истә калырлык зур вакыйга. Татьяна Ларионова диләре Истринаның фотокүргәзмәсендә дә булды. Дәүләт Думасы депутаты эшләргә сокланып, күчмә галереяны оештырырга тәкъдим итте. Гомумән, мин бу күргәзмәне Чаллыда гына күрсәтеп калмыйча, чит төбәкләрдә дә оештырырга тәкъдим итәм. Аны әле Дәүләт Думасы диварларына куеп, депутатларга да күрсәтү теләге уянды. Бу фоторәсемнәр һәркемне дә уйландырырлык. Әлеге күргәзмә ярдәмендә бөтен Россия демография темасын күтәрергә мөмкин дип саный Дәүләт Думасы депутаты. Хәзер бу проблема илдә бик кискен тора. Чөнки яшьләр бала тудыруны соңрак вакытка кичерә. Бала тудыручылар да кими. Алия Галиуллина, Лилия Хабибжанова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Казанның Салмачы бистәсендә йөзләгән шәхси йорт сусыз калган. Җирле халык юл төзелеше алып барылу сәбәпле барлык эш торбаларга бәйле йөкләнеш артты дигән фикердә тора. Коммуникацияләр өчен кайсы оешманың җавап бирәчәге билгеле түгел. Проблема белән хәбәрчебез дә кызыксынды. Взял вот эту воду, профильтровал ее через плотный мешок. Яңгыр суын җыеп үзләре дә юына, үсемлекләргә дә сибәләр. Эшә торган суны кибетләрдән сатып алалар. Юрий Лихачев кына түгел, Салмачы бистәсендә 200 йорт сусыз калган. Гаҗәп хәл. 21 гасырда суга интегеп яшибез. Без Казанга Идел буе районына карыйбыз. Безне ничек тә булса эшә торган су белән тәэмин итәргә тиешләр бит. Проблеманың чыганагы итеп, торбаның җимерелүен атыйлар. Ул су башысы юлында урнашкан. В этом году производят строительные работы, укладывают асфальт. Быел төзелеш эшләре башкарыла. Асфальт җәйлә. Моңа исәпләнмәгән торбаларга йөкләнеш бераз арттырылды. Торбалар йөкләнешкә түзми.
Әмма район хакимиятендә яшәүчеләрнең фаразларын кире кактылар. Тротуарны җәю эшләре ай ярымлык алып барылды. Әтырба үзе 2 метр тирәнлектә сузылды дип хәбәр иттеләр. Җирле халык су өчен кемнең җавап бирүен ачыклаган. Тик су шелтәрләре хуҗасыз, бер каяда баланста тормый. Моны Идел буе районы хакимиятендә дә расладылар. Су шелтәрләре чыннан да хуҗасыз. Алар водоканал предприятиесына карамый, шуңа ул җавап бирми. Монда яшәүчеләр аварияны үз хисапларына бетерергә тиеш. Бу очракта водоканал үз белгечләре бригадасын эшкә җәлеп итә ала. Тик район хакимияте тәкъдиме белән кайберәүләр ризалашмаган. Алар коммуналь шелтәрләрне карап тотуга, агымдагы чыгымнарны даими түлибез дип раслыйлар. Хәзер аларга 150 мең сумлык яңа хисап билгеләнгән. Бу кадәр акча җыелмаса, җирле халык һаман суга интегәчәк. Фанис Шәһәмәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Қалфақ татар хатын кызлары иҗтимагый оешмасы Мамадыш муниципаль районында тарихны язмыйлар күкләрдә, языла яшәгән җирләрдә дигән темага үзенең чираттагы күчмә утырышын уздырды. Толырак Фәннур Хәсәнов һәм Тахир Хәсәнов видео язмасында. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Сезне үзебезнең кече сын төп мәктәбендә каршы алуыбызга бик шат. 2 көнлек программа кысаларында Ак Калфак активистлары Мамадыш районы җирлегендәге берничә авылда булдылар. Кунакларны иртәнге якта ук билгеләнелгән урында каршылаганнан соң барысы да Кече Сөн авылына юл алды. Бүген без инде менә шушы үзебезнең мәшһүр композиторларыбыз, яруннар хөрмәтенә сквер ясадык һәм шуны ачу тантанасына җыелды халык дип әйтгәндә төрле өлкәләрдән бу Россия буенча biz бик шат аларны үзебезнең җирлегебездә каршы алуыбызга. Төньяктан көньякка агып, Бүрсет елгасына кушылучы Сын елгасы буена Сын авыллары тизелеп урнашкан. Бигрәк тә иң тарихи, иң тарихка бай авыл шушы Кече Сын авылы. Чөнки бер гаиләдән чыккан 3 буын композиторлар бары тик бездә генә. Безнең максатыбыз үзебезнең тарихыбызны барлау. Шушы җирлекләрнең яшәешен үзебезнең күз аллап кына түгел, күреп, белеп китү. Һәм гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны кире кайтару максатыннан нәкъ шушы җирлектәгеләрне күрү, тану, алар белән танышу. Шишмәне халык изге урын дип исәпли. Чит җирләрдә яшәүче авылдашлар туган якларына кайткач, иң беренче Чишмә янына баралар. Чөнки туган ил, туган нигез, туган авыл нәкъ менә шул Чишмә буйларыннан, кые тирәләреннән башлана да инде. Менә чакыру алгач, куана шушы мизгелләрне көтеп алдык. Һәм инде рәхәтләнеп килдек. Мамадыш җирлеге бик матур җир икән. Халкы куанакчыл, шундый ачык йөзле. Бездә татарлык бар, эшләр без күп үткәрәбез. Менә әле Сабантуй үткәрдек, мичет ачылды, Корбан бәйрәме үткәрдек. Аллага шөкер, Татарстан поддержка безгә бик яхшы. Авылда Фәрит Яруллин исемен йөрткән музей бар. Авыл клубы, мәктәп эшләп килә. Горур итеп баскан мәчет авылның бәрәкәтен саклый. Авылның тагын бер матур урыны барлыкка килде. Ул композитор Яруллиннарга багышланган сквер. Инде бу үзенә күрә зур хәтер. Инде булачак буыннарга калдырыла торган исемнәрен шулай төпләндереп калдыра торган бер матур күренеш. Бездә Белоруссиядә Фәрит Яруллинның җирләнгән җире Рылинский мемориальный комплексында урнашылган. Без Фәрит Яруллинның фамилиясын укып, аннан Мамадыш җиреннән җир алып килеп, 9 май көнне без анарга җир салдык. 16 елда без Рөстәм Нургалиевич Минниханов белән очрашу вакытында мөрәҗәгать иттек. Дубровна шәһәрендә музыкаль мәктәп кырында һәйкәл булса бик зур эш булыр дип. Һәйкәлне 1 ел эчендә ясап 1 июль көнне 17 елны аны ачтылар. Шуннан соң музыкаль мәктәпкә рөхсәт
буенча анарга Фәрит Яруллинның исемен бирелде. Бүгенге көндә Мамадыш музыкаль мәктәбе белән безнең Дубровна музыкаль мәктәбе нык элемтәдә эшлиләр. Сезгә инде зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Башыбызны иябез, чөнки менә шушындый истәлек ул бөтенебезгә дә, бөтенебезгә саф. Рәхмәт. Каушым, бик каты дулкынланам. Менә шушында йортка мин 20 яшемдә бала тугач Айдар белән җәй буена килгән идем. Ушларым китә, шул хәтле сез молодцы, шул хәтле күңелем шат. Мәшһүр композитор Яруллиннар истәлегенә туган нигезләре урынында сквер ачылу тарихыбызны барлауның асыл һәм күркәм бер үрнәгедер. Мин бу бәйрәмдә булуыма бик шатмын. Менә бу һаваларны сулап, менә бу шишмә суларын эчеп, нинди табигатьтә туган бу моң, Яруллин моңнары. Мен ул бик кызык. Ул ишектер күңелдә туламында һәм кем белер, ничек ул аннары соң музыкада чагылыр, ничек ул музыкада яңгырар, минем музыкамда инде. Чөнки минем өчен Яруллин музыкалары ул татар музыка дөньясында бер югары ноктасы кебек яңгырап торалар алар. Җыенда катнашуыма бик шатмын. Менә шушы җирлектә бергәләп, татарча сөйләшеп, бергә бәйрәм итүемә мин бик шатмын. Мин беренче тапкыр шул Аккалфак җыенында, менә монда килеп инде менә үзем өчен мин ничектер әйтсәм үрнәк алдым. Менә беренче көннән үк. Менә шундый чаралар күбрәк булып торса, без дә күбрәк ишрак килеп торсак, без бик шат булырык шундый элемтәләргә. Кечесен авылы чыннан да безне үзенең матур табигаты белән әсир итте. Бик матур кешеләр яши, бик матур итеп оештырганнар, чишмә ачулары бик матур булды. Яруллиннар скверы ачылды бүгенге чарада. Алар барысы да күпмедер матур программа белән эшләнелгән. Утырышның Кирмән җыены бүлеге 6 өлештән тора. Хан каберлекләре белән танышу, җидегән чишмәгә сәяхәт, һөнәрчеләр мәйданчыгы, хәрәкәттәге күргәзмәләр, әрвахлар рухына дуга кылу, борынгы Кирмәнчек шәһәренә сәяхәт. Менә чынлап та менә шушы инде ул безнең Кирмән җыены. Кирмән җыены безнең башланып китте Аккалфаклылар һәм музей хезмәткәрләре тарафыннан 2019 елда. Һәм менә шушы Кирмәнне күтәрү безнең төп максатларыбызның берсе булып тора. Чынлап та бу менә безнең тормышка ашты. Шушы Мамадышның хакимияте, Анатолий Петрович ярдәме белән менә без быел менә шушы дәрәҗәгә ирештек. Гомумән менә уртак шатлыгыбыз безнең тарихи тагы бер җирлегебез күтәрелә. Әйе, Аккалфаклылар туган ягыбызда, үзебезнең туган җиребездәге күренекле шәхесләрне барларга, җирлек кешеләренә белгәннәрен күрсәтеп өйрәтергә тиеш. Татар халкының йолаларын, гырыф-гадәтләрен барлау, һәр авылның үзенчәлекле ягын ачу, туган телебезне саклау, алда торган бурычлар. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.